Мен Фирюза Шарафуддинова, Астрахан яғынан жетекчесі газет «Идель». Газет бізнекі бик бұрынғы вақыттан чыға, 15 ел анарға ол газетка. Ол біздің яқта чыға 11 ауылларға етіштірілі. Қола ішінде концертлар башланғанда, концертлар алдында етіштіребіз халыққа, ауылларға беребіз. Сельсоветларға, школа Габдулы Тукая бізде бар, шол школға етіштіребіз. Яшілер әз оқилар, көбісі қартлар, көбісі газетні сұрайлар. Ойлап тұра едік, керек ме yok mu бізге газет? И халық әйті керек, и күтіп тұралар. Газетта инде татар хасиятләрен, татар әдәтләрен, татар тіліне, татар шигырьларны, татар жырларны, анда ул урысчада чыга, татарчада чыга. Газет керек халыққа. Халық нетчик телевидение болса да, интернет болса да, все равно халық пока көбісі халық бет 50 плюс деп әйтелә инде, 60 плюс деп. Вот шондай халық көбісі инде оқый аны, көтә аны, но все равно бүгінгі күнде газет керек. Әйтегез әле, халыкны күбрәк нинди язмалар, нинди мәкаләләр кызыксындыра? Мәкаләләрендә көтәләр, халыкның династияларында язабыз. Мына біз быел 60 ел татар театрына булды. Зур, прям ике зур газетта яздык татар турысыннан. Аннары 75 ел тулды, безнең бик оста артисткабыз дип әйтик, театрның артисткасы җырлыйды. Сәхнәдә вот аның турысыннан, Румия Идиятуллина турысыннан зур статьяны яздык. Вообще безнең татар халыкны, безнең халык яшьләр күбесе монда Казанга килеп, монда урнаштырдылар. Это Сергей Хабаров, урыс егете булса да татар авылдан, ул монда театр, опера и балета җырлый. Альбина Кинжалиева безнең мондагы институтны бетереп, бүген анда доцент кафедры булып эшли. Илнур Еникеев. То есть монда күбесе, монда, конечно, калалар, бір яқтан инде жәлді, біздің яқтан кетелер. Но шунда да инде біз күбесе подпитываемся деп әйтейік Казаннан. Біздің артистлар, монда яш артистлар келелер, монда яшлер келелер, монда түрлі лагерьлар, түрлі яшлер форумы була. Вот. Шуны белән biz рәхмәтен әйтәбез. Тат медиаға ярдәм иткән өчен, конгресска ярдәм иткән өчен, потому что безне онытмыйлар, безгә внимание бирәләр, безнең якка киләләр. Бездә халык бик концертларны яраталар, Казан концертларын. Быел год театры булганнан соң килгәндәр Буа театры, Бугульма театры, Мензели театры килде, Казанныкы. Поэтому рәхмәтен әйтәбез, татар телне онытмаган өчен. Безнең якта халык и бу яктан ярдәм итәгән, безне подпитывать итә дип, безнең родной Татарстаныбыз. И татар халыгын, бар да бу дөньяда татар халыгын без үзебез ягыннан поздравляю дип или ничек дип әйтим, котлыймын. Вот Татарстанның 100 елы белән, киләгән 100 елы белән. И татар халыгына әйтәбез, яшәгез. Яратыгыз халыгызны, яратыгыз телегезне, татар хасиятләрен, татар традицияларын, безнең татар халык яшәсен, сүнмәсен теләләребез. Рәхмәт бик зур.